bir ruhunun hak minberi bulup, hak kıyala bulup kılıktan, 90'ıncı yıllar ahani ol, kıblası danım, kılıktan, şunga azanından fatihası, şol gısırdan kile munları, yürek demin, hürriyetinin uzun, hatırlidir, tevge sanları. İzge günni irtesinde birge, şıgıp gittik izge seferge. Bismillah'lı şuşa süzüler bilen, 3 diste yıl yanıp yaşavda. Türlep kalınganını sündürmüşe, kaldırmışe kora kümürge. Tarih tegermeşi harekette, niler kıte oldu, kim bile? Ni bulsa da başın düben emez. Barır yolun ağır olmazsa. Dilbegenini kılap tutabilgen, hatırlı yol hayır ulların. Bugünküden batırların bile, kılıçlardan ütkün kalemli, taşka baskan sözün elem edip, inler ele halkın kalemini. Kileşegi ayaz gına bulmaz. Koyşan yazmış ansat buldu. Sikelteli yollar uzgan şapta tutkan, kilerin ol bizge bağışlar. Davulları da bulur helalda. Sirat kişer, sözü, şümlesi. Tatarımның lakin her adnada, onun bilen başlana tevge cümgası. Buldu kimlerini yulattı, şartlarını yırlattı. Derdi şunlardı, öngelini yuvattı, yakşıma duradı. Vatlanma şaşırdı, yarattı. Mehmet değişti. Sonsuz şalvarışı devreler değişti. Bu bizde
артисты Филис Tahir, Татарстанның атказанган артисты Артур Исламов. Assalamu alaykum, hurmatli qonaqlarimiz. Мәдәни җомганың якын дуслары. 1995 ел 4 май Татар халкы тарихында кискен үзгәреш көне. Ничә гасыр мәдәни җомгасыз яшәгән чорга ниһаять ахыргы мизгелләре була һәм дөньябыз мәдәни җомга дәвре башланып китә. Ул көнне Татарстан министрлар кабинетында газетаны оештыру турында карар кабул ителә. Озак та үтми, 1995 елның 21 июлендә халык күңелендә бер юлы ике кояш кабына. Берсе күктә, икенчесе кояш кебек балкып, мәдәни җомганың беренче саны дөнья күрә. Һәм ул Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиевның хәйр фатихасы белән дөньяга ярала. Күп гасырлык мәдәниятебез күгендә тагын бер йолдыз калынган икән. Аны чыннан да йолдыз итү сездән тора, диелә илбашының мөрәҗәгатендә. Бу изге бурычны башкаруда милләтебез ялларына олы терәк булыгыз. Юлыгызга ак җәйлә. Әнә шул данлы көннәрдән соң 30 ел гомер узды. Күпме утлар янды, күпме сулар акты, дөнья үзгәрде. Әмма бер нәрсә үзгәрешсез калды. Мәдәни җомга бүгендә халыкның яраткан газетасы. Мәдәни җомга бүгендә заман белән бергә атлый. Һәм без мәдәни җомганы укып үскән буын вәкилләре Илфат Хафизов Һәм Гөлназ Ибраһимова бисмиллабызны әйтеп, яраткан газетабызның юбилей туен башлап җибәрәбез. Газетаның туен котлап килгән кунаклар күп бүген. Үзегез күрәсез, залда алма төшәрлек тә урын күренми. Мәдәни җомганың тугрылыклы укучылары җыелган берегә Гөлназ. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең арада язучыларны, галимнәрне, сәнгать осталарын, җитәкчеләрне күрәбез. Дөресен әйткәндә, милләтнең каймагы биредә. Һәм без хәзер сәхнәгә халкыбызның ике асыл егетен чакырабыз. Туган телебезне, милли матбугатны саклап калу, тернәкләндерү өчен җан атып йөрүче мөхтәрәм җитәкчеләребез, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Камил Әсхәт улы Нугаев. Һәм рәхмәтегез Татьяна Республика матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәйдгәрәй улы Сәлим Гәрәевне. Ләйбабыл бұладайын таңғасызына вақиғаға нықтырышты көңіліп жанын беріп, шуңа бек шатлықпы мына шуқар тұстық көрейкен кәжінде. Бұланың бек көрсетесі кірген газет еші, аның келешегі бар, барысыға рахмет. Һәм қызметкерлеріне тоже бек мақтысы келеді, бекірек молодцы, шуқар тырышып ішлеген, ешуны күнге шылай батыр келгенler үшін. Һәм міне құрсаттан қайтыланып, Газетімізге жол қойған бірінші президентіміз Минтимер Шәймиевичнің хатын оқып жіберіңіз келді. Татарстанның һәм татар дүниясының мәгълүмати кеңлігінде игілікті вазифасын лайықты өтеп келе тұрған мәдәни җомга газетасының 30 еллык юбилей белән барчагызны да ихлас күңелдән тәбрик итәм. Газета узган гасырның бик катлаулы үзгәреш елларында заман курсы буенча татар зыялары ихтияры белән республика җитәкчеләре карары нигезендә нәшр ителә башлады. Чөнки ул вакытта халкыбызның мәдәни асылыннан саклап калу, гореф-гадәтләрен, ана телен, сәнгатен, әдәбиятын тергезү һәм
o'stirish masalalari keskin turaydi. Bu ishga ko'rnikli millatparvar shaxslarimiz olindi. Ulug' adiblarimiz, mashhur artistlarimiz, tanilgan g'alimlarimiz, muzika ham teatr bilgichlari, ham boshqa madaniyat ustalari bilan tig'iz ilmda o'rnashtirdi. Millatimiz manfaatlari, fikrlarini o'timli ham qiyu jiddira bildi. Madaniy jumg'a o'zining birinchi sunlaridan olib, hozirgacha total xalqining uzoq muddatiga ruhiy madaniyatga darajani kirituvga, madaniy merosini barlog'iga ham boyituga xizmat etdi. Onun sahifelerinde halkımızın canlı tarihi, milli madeni icadının gündelik şığılışı da var. Şu vakitte o Respublika medeniyeti uzgan yolunun iştelikli yıl yazması da olup durur. Türlü yıllarda gazetini yetekleyen Zinur Mecitoğlu, Mansurovka, Vahid Şahinoğlu İmamovka, hem hazırki baş muharrir Labib Lironovka. Madaniy jumg'aga qatnashilgan barliq qalamiylarning ijodiy ham amaliy xizmatkorlar bizning ishchanlikka qarata e'tibori ham ehtiromli bo'luvini uchun ulug' rahmatlarimizni bildiramiz. Barchangizga esenlik, sog'lik, baxtli turmush ham ijodiy niyatlaringizga amalga oshirib tilayman. Ehtirom bilan sizning turuvchingiz Mintemir Shayminov. Rahmat xatı biraz bile uzun içinden mesela. Bir zor. Dürüş 40 yaşı. Milli Osman Muğuzduruş. Şahin Muhammed Şülen ikimizden berekegine bulak indi. Qarab etip bütün eybini videolar çıkarız. Videolar çıkarırken iPhone, John iPhone sizge. Hayırlı kеш, hürmetli veteranlar ve bunda ko'pgina bugün bizning abilarni, opalarni ko'rdim. Matbuotda, yozuvchilarni madaniyatning borsınlar. Shundan bek ko'ngilga yog'ishli, mana bek durust yozilgan bunda Ziyoli Tatar gazetasi deb, ham mana bunda ko'pgina bizning Tatarning millatning ziyoli kishilari o'tiradi. Ham mana bu kishini uyushtirishga borsini da, redaksiyada sizga da ham mana shunda o'tirishga xalqqa da bek zo'r rahmat aytasiz kelasiz. Chunki mana siz kelmasangiz bu bayram olay motor bo'lmasdi. Mana bunda menimcha millatni jaratishi, bizning Tatar xalqini jaratishi borida mana shunday ishlar kelganlar. Shundan zor to'la sizga bek zo'r rahmat. Labib do'st, senga bek zo'r rahmat deb chaqirgan shunday motor kishiga shundan aytaman. Chunki Labibnani birer menimcha ish shaqiradi bizning turli kishilarga. Ona kishiga kelib qolsam, onun bir qo'lida madaniy jumg'a bilan, bir qo'lida tega meros jurnali bo'lib, bitasini shu yaratib, taratib, ish uyushtirib yurayman. Men qaradim tarixdan 95-yilda o'zim rayon boshlab keldim. Men shundan bizga 30 yildan keyin bir madaniy jumg'asini ham durustini aytdim. Madaniy jumg'a bizning Tatar xalqining, Tatar tilin, madaniyatin, ma'rifatin, urf-odatin ham dinin saqlada bek zo'r ulush kiritgan. Hem hozirda kiritib bo'ladi. Onun ichida bek zo'r rahmat aytasiz keladi. O'shlar sizga shunday aytaman. Men de bunda kelgan davlat sovetining rahmat xatini topshirishim keladi. Tatariston Respublikasi Davlat Soveti raisining rahmat xati Madaniy jumg'a gazetasi redaksiyasi kollektivini sizga Tatariston Respublikasi matbuot o'tishini kiritgan ishingiz Tatar tilin, adabiyotini ham madaniyatini saqlashga ham o'stirishga yo'naltirilgan natijali xizmatingiz uchun rahmat bildiraman. Madaniy jumg'a gazetasi jurnalistlari har vaqt ijtimoiy madaniy turmush üzerinde Tatar xalqining asrlardan kelgan adabiy merosini xalqqa qaytaruv,
Bugün günde icad etmişi avtorlarının işleri ben tanıştırу, örnekli şahıslarının uy fikirlerini okuşlara жеткирүү, tarihi xatirni saqlao maqsadlarında başlagan işlerini yukarı bəyəliyimiz. Sizni gazetanın yubileyi bilen kutlayayım, hem yana icadi kazançlar dileyim. Evet, hayırlı olun, Muhammed Şil. Jamanlıklar boyunca gazet ne bilen yaşatmaydı, kağıt bilen yaşatmayı meni var karıştırıp karamşında dedi. Mene bir gününe ve bir Tufan abinin Tatar tilinde turunda yazgan yerini okudum şunda elektronlu gazette. Mene ol Tufan abinin ol yazgan bugün okusam da bugün söylesem de ne bizim tilge bağlışlı bugün materyallarına. Mene көп kine materyalar var başla Tatar'ın даже ничек ашатырга, ничек әйбер кирәк, ничек киенергә, бөтен нәрсәне сөйләр. Тагын кат бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Уңышлар сезгә. Депутат, диктаторлар күп сөйләп килде, шуның өчен әзерләп торсын дип. Тантаналы мезгиллер, кадерле достlar. Зур бүләк Кашапова Сөйбикә Кыям кызы фидакар хезмәт өчен медаль белән бүләкләнә. Рөстәм Нургалиев Миңнеханов 22 май 25 елда. Bu бүләкләрне укучыларның рәхмәте, халык рәхмәте дип кабул итегез. Һәм шушы җиңүгә сезгә тагын да дәртләнеп иҗат итәрлек көч насыйп итсен. Ә хәзер сәхнәдә мәдәни җомга бәйрәменең иң матур мизгеле Казан бүй ансамблінің хореография студиясы Әфәрин Чулпан төркеме. Каршы алыгыз. Bir şeker, bir şeker, bir şeker,
basabız, deyip uğraşarız. Yumuşak basabız, deyip uğraşarız. Şuma basabız, deyip uğraşarız. Şuma basabız, deyip uğraşarız. Şuma basabız, deyip uğraşarız. Şuma basabız, deyip uğraşarız. Sahnede Medeni Cumhur Beylerinin ilk halkımızdaki Kazan Biyo Ansamblinin koreografisi ise Eferin Şulpan Türkümü. Жетекшісі Татарстан Республикасының халық артисті Шулпан Закирова. Хореография, педагог хореография Оксана Муравьева, Шамабас еді. Гүліс, әлі сенің білән туйны матыр әйтіп дәвам етеміз. Һәм біз сәхнә дәстүренә қадірлі қонақтарыбызны шақырабыз. Әйе, қадірлі қонақтарыбызны мүмкіндір дәвам. Яхшы. Қадірлі достар, қайнар алқышлар белән каршы алабыз. Бүтін дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Фәнис улы Шакировна. Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать. Бүгенге көндә тарихка күз салсаңда, Мәдәни җомга басмасы чын мәгънәсендә ул зыялыларның фикерләрен туплый торган, киң җәмәгатьчелеккә җиткерә торган мәйданга әверелде. Бүгенге көндә әгәр дә милләт сугышын, тоясын аңлыйсың килсә, менә әлеге басманы укып барырга кирәк. Әлбәттә, ул Татарстан өчен генә түгел, гомумән татар дөньясын чолгап алган милләт мәсьәләләрен кыю тәвәккәл адымнар белән милләтнең сугышын җиткерә. Һәм менә бүген биредә әлеге залда утыручы җәмәгатьчелек, әдипләр, зыялылар, сез тугры әлеге басманың укучысы һәм шулай ук әлеге басмада үзенең кыйбласына һәр вакыт тугры булып кала бирә. Әлбәттә, мин монда зур рәхмәтләрне бер чиратта редакцияга, хезмәткәрләргә һәм аның әлеге басманы 300 ел дәвамында аларның әйдәп баручыларына рәхмәтләрне җиткерәсе килә. Зиннур Мансуров, Вахит Имамов, бүгенге көндә Ләбиб Лерон, өчесе дә алпат затлар, Габдулла Тукай премиясе лауреатлары, барлык менә әлеге милләтнең оясында, милли эшләрнең оясында кайнаган бөтен күзәнәкләре белән аны аңлаган шәхесләр буларак әйдәп баралар. Менә биредә Вахит Имамов монда зур алкышлар белән көчле шәхес, тирән мәгънәле шәхес, ныклы көрәшче вакытта чыгарды сәхнәгә. Зиннур Мансуров киттеләр. Вахит абыйның менә бүген әлеге Мәдәни җомганың 300 еллыгын билгеләп узганда, сине бу сәхнәгә чыгармыйча мөмкин түгел. Татар конгрессының истәлекле бүләген тапшырырга рөхсәт итсен. Шул мәгънәсендә Мәдәни җомганың айрым бер чоры дәвре Вахит Имамов чоры. Шулай дип атар идем. Рәхмәт сезгә вакыт. Әлбәттә, бүгенге көндә әдип, зыялы, язучы буларак та һәм бик көчле оештыру сәләтенә ия булган Ләбиб абый, чын күңелдән менә редакциягә бүләккә нәрсә кирәк дигән сорауга ноутбук кирәк диде. Менә алып килдек, чын күңелдән кабул итеп алдык Татар конгрессынан. Әлбәттә, тугры тамашачыга, тугры укучыга айрым рәхмәтләр. Рәхмәт сезгә. Мәдәни җомга әдәбият һәм сәнгать кешеләренең үз газетасы. Алар редакциягә үз көйләренә килгән кебек килеп керәләр, чөнки иҗат уңышлары да, бәхетле минутлары да, борчу кайгылары да шушы газета битләрендә чагылыш таба. Еракта калган 1983 елда ук бөтен татар дөньясына нур сибеп барлыкка килгән Сырнай ансамбледе
Bugün yaratkan gazetini kutlarga keldi. Karşılığınız legendar Sırnay ansambli yetakçisi Rinat Gilajev. Hayırlı, mağdur kişiler isen misiniz halleriniz işik? Barınızda bugünkü şuşunday matur beyramda көрерге, сәлемләүебезгә шатбыз. Һәр вакытта да шулай җыелып, тагын да юбилейлар уздырып, күрешеп, шатланып, җырлашып яшәргә язсын дуслар. Тагын бер җырыбызны башкарып үтәбез. Татар халык җыры «Күзләрем».
Şittik kiyip kalmış giyeler beni. Yanı anı sığlamış yanına ziyeler beni. Giydik tüyleri kalmış tüyleri şiddet giyerken aklın sınamış yapılsana şivergen. Uğraştanlar kuderip ki gözüne kapanmasın. Aşık gözün sözün zinetin muhtamasın. Ağlına gidelim ki para kullayın ki. Para kullayın rapinde yunakındaki. Bir de gitsek ağırda kırıp dere. Bizim başlar halın düğün ahadında bu dere. Hasanlardan yolun aldım Allah'ını yolun şeddüğü. Siz dostlarım hürmetinde şırrımış oldum şeddüğü. Su üstünde anlamda yekirmesiz bana. Siz dostlarım arkasında bizde bekledin baba. Su üstünde anlamda yekirmesiz bana. Siz dostlarım arkasında bizde bekledin baba. Su üstünde anlamda yekirmesiz bana. Siz dostlarım arkasında bizde bekledin baba. Su üstünde anlamda yekirmesiz bana. Siz dostlarım arkasında bizde bekledin baba. Su üstünde anlamda yekirmesiz bana. Erkeklerin arkasında bizde bekledin baba. Su üstünde anlamda yekirmesiz bana. Siz dostlarım arkasında bizde bekledin baba. Su üstünde anlamda yekirmesiz bana. Siz dostlarım arkasında bizde bekledin baba. Sırnay Ansamblı'nın dinleyicisi Rinat Dilek'in suratında. İlham başlandı. Ey dostlar, şınlap da başlandı. Medeni Cuma'nın 300 yıl ilk başlangan tarihinden foto suretler ekranımızda sizin huzurunuzda çıka başladılar. Tatar kavminin qaynap turgan şağı, milli hisler yaڭara, xatir uyana, milli yaڭarış çıra. Şınlap da, mene şu milli yaڭarışının kazanışı bulup bir atlı Tatar tilinde yana gazete jurnallar çıka başlayı. Balalar için Salavat Kübre, yaşlar için İdil, Kazan'da Şehri Kazan, Şalı'da Argama gazetler jurnalları hem indi başkaları da. Emine 1991 yılda nur üstüne nur bulup Tataristan Devlet Sovetinin hem Ministrlar Kabinetinin Tataristan haberleri degen abroylu gazetesi dünya göre. Gazetanın baş muhariri, Tataristan'ın halk şairi, devlet hem cemaat işliklisi Rinat Ağaharis bugün bizning aramızda kişinin hürmetli konağı. Rinat abi, görününüz ede bizning sevgili qadrli tomoshachilarimizga mumkin bo'lsa qiynaqlik Tatarning asli yo'li. Rahmat Rinat abi. Rinat Haris o'z tirasine bulduqli hem talantlı kollektiv to'playdi. İslam Ahmadjanov, G'abdulhaq Shamsiddinov, Ilsiyer Xayrullina, Flora Tarxanova, Mahsum Garayev, Qosim Taxav, Niyaz Oqmal, Suyembeka Kashapova, Hamza Badriddinov. Ko'ringiz, ijod kishilari
Шуңа күрә дә әдәбият, сәнгать темалары газетада үзәк урында тора. Редакциянең рояльле бүлмәсендә язучылар, композиторлар, җырчылар, театр актерлары белән очрашулар үткәрү гадәткә керә. Күп кенә әдәби әсәрләр, җырлар беренче булып шул редакциядә яңгырый. Димәк, без Татарстан хәбәрләре газетасында эшләгән журналистларны мәдәни җомгага нигез салучылар дип тә әйтә алабыз. Нәкъ шулай. Һәм без халыкның рухи дөньясында бәрәкәтле эз калдырган шушы Татарстан хәбәрләре газетасына рәхмәт әйтеп, җыр тыңлыйк. Ринат ага, сезнең шигырьгә язылган, аны татар эстрадасының йөзек ташы Фәридә һәм Алсу дуэты башкара.
Фәридә Алсу дуэты. Татарстанның халық артистлары Фәридә Ахмашина һәм Алсу Сөнгатуллина. Әлбәттә, сезгә, шушы бәйрәм залына килгән мөхтәрәм тамашачыларыбызга мәдәни җомганың тарихы яхшы таныш. Шулай да, әлеге тарихны тагын бер кат хәтердә яңартыйк әле. Әйе шул, тарих кабатлауны ярата. Ул тарих булай була. 1995 елның язга авышкан көннәрендә Ренат Мәхсүм улы Харисов Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары итеп сайлана. Үзе яңа эшкә күчсә дә, аның күңелендә үз газетасын саклап калу, аңа яңа сыйфат бирү уе өлгереп җиткән була инде. Татарстан хәбәрләре газетасына баш мөхәррир итеп тагын бер күренекле шагыйрь Зиннур Мансуров килгәнләр. Татарстан хөкүмәте аңа беренче көндән үк зур бер эш йөкли. Татарстан хәбәрләре базасында әдәбият, сәнгать газетасы оештыру бурычы тора. Моны заман таләп итеп, халык литературная газета, литературная Россия кебек абруйлы татар газетасын сорый. Тиз арада булачак газетаның концепциясе төзелә. Зиннур Мансуров һәм каләмдәше Нияз Акмал сәхифәләрнең, рубрикларның исемнәрен, юнәлешләрен уйлар. Әйе шул. Әнә шундый йокысыз төннәрдә газетаның исеме туа да инде. Мәдәни җомга. Җомгасы да, мәдәнияте дә үзебезнеке, татарныкы. Илфак, әйдә бер кызык ясап карыйк әле. Хәзер тамашачыларыбызның хәтерен тикшереп карыйк. Газетаның беренче саны нинди сүзләр белән ачылды икән? Чынлап та, әгәр хәтерләсәгез, әлеге газетаның беренче битендә ак аргамакка атланган егет сүрәтелгән. Ә аның астында нинди шигырь юллары язылды икән, кем белә? Бармы хәтерегездә калганнар? Нәрсә анда тотып сезез? Кычкырыбрак. Кычкырып әйтегез сез аны. Өлгермәдек. Изге көннең иртәсендә чыктык озын сәфәргә. Яхшы дуслар, күрәсез дә икән, хәтерегездә әйбәт икән. Бүләк, Илфак, син бик катнашучыларга бүләк вәгъдә иттең. Апа-җаным, сезгә карап әйтәм инде. Сезгә һәм барлык тыңлаучыларга бездән бүләк. Татарстанның халык артисты Филүс Таһиров башкаруында җыр.
Элләрдән үк иҗат көчләрен үзенә тартып торучы бер үзәккә әверелә. Аның бүлмәләреннән язучылар, композиторлар, артистлар өзелеп тормый. Йомыш белән дә киләләр, үткән-сөткәндә дә сугылып чыгалар. Шын мәгънәсендә сәнгать йорты, шын мәгънәсендә әдәбият сарае. Менә шул бүлмәләрнең берсендә танылган шагыйрә, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Һади Такташ исемендәге әдәби премия лауреаты Салиса Гәрәева эшли. Салиса апа яшьлегендә Чиләбе шәһәренә барып төпләнә. Анда яшәүче милләттәшләребезне үз тирәсенә туплый. Чиләбе өлкәсендә татар телендә радио тапшырулар, газета оештыра. Күп еллар үткәч ул Казанга өлгереп җиткән журналист, танылган шагыйрә булып кайтып керә. Кайтып, әткәйгә янына якынрак булу хыялы инде. Минем язым инде, мин тегендә эшләдем. Мин монда подкастта эштапмый тормам. Ничектер Ринат Харис белән сөйләшкән булай итә, мин газета ачам ки. 91 елның 31 декабрендә мин гариза яздым. Татарстан хәбәрләренә корреспондент булып. Ул мине әдәби бүлеккә куйды. 91 елдан 95 елга хәтле шунда эшләдем дә Ринат Харис китте депутат булып газета бетте. Аның базасында модернизмга оештырып инде. Фатимин модернизмга да эшли башладым. Yazarга да кирәк. Әле яңа газета аны бит пропагандист итәргә кирәк. Без газетаны пропагандалау буенча Татарстанның бик күп авылларында булдык. Чыгышлар ясап халык алдында. Газетабыз турында сөйләп, аның алдагы планнары турында сөйләп, шулай итеп халыкны газетага күнектерә башладык. Һәм алдага китмәгән газетага килә. Мин халкым өчен тырыштым. Аларны үлем яктыртырга, дингә кайтарырга, модернист яшәргә ирек. Каршылыгыз Татарстанның атказанган артисты Сөмбел Билалова. Aziz tuğan ilim, tuğan cirim ilim, sende doğdum, sende üstümim. Her bir dalın senin, isken nazlı cirin, özü bırakıp soluşuna değil. Gururlanıp yaşayım, yaşınlardan yaşadım. Doğan cirim mina düşmürem. Şınıma aşar uylar, şadlık nuru bulup, hayallarım ondan yürür. Koyda halkım yaşay, şunu da dilim yaşay. Мәңгі болып тұрған сүрмәсін. Татар ғұмыр еткен, татар тұрмыш еткен, шитлердің бет шитті шиге yok. Gururlanıp yaşayım,
Казан шәһәр филармониясе солисты, Татарстанның атказан артисты Сөмбел Билалова. Ömür yılları jır kebek matır bulsun sen biraz bilsizler. Тарих каян барлыкка килә. Тарихны шәхесләр тудыра. Тарихны шәхесләр хәрәкәткә китерә. Күрегезче дуслар, мәдәни җомганың тарихы нинди затлы шәхесләр белән бәйле. Журналистлар һәм язучылар Саимә Ибраһимова, Әгъзәм Фәйзрахманов, Заһид Шәфигый, Мәрди Рәфиқов, Нургали Булатов, Нурия Сәйяр, Фирдәвес Әхлия, Шулпан Фәрхетдинова, Нәзирә Рәхмәтуллина, Хәмзә Бәдретдинов, Рамил Вәлиев, Тәслимә Низами, Илмир һәм Искәндәр Сираҗилар, Ринат Гаффар. Дистә еллар дәвамында безгә дөньядагы барлык вакыйгаларның асылын төшендереп баручы сияси комментатор Фуат Уразаев. Нинди шәхесләр, милләтебезнең уллары һәм кызлары. Монда бит хәтта каләм тотмаганы да кабатланмас зат. Рәссам, дизайнер, фотографлар, техник хезмәткәрләр, Ринат Хәсәншин, Әкрәм Шафигуллин, Шамил Абдюшев, Фәридә Хәкимҗанова, Илгизәр Зәкиев, Мөнирә Сәгыйдуллина, Азат Гаязов, Рәмзия Габдуллина, Наилә Галиева. Һәм менә шушы кабатланмас шәхесләр арасында Шәйх Зәбиров дигән исем аерым бер урынны алып тора. Әй, чын мәгънәсендә легендар зат. Бунтар йөрәкле егет. Аның бунтарлыгы балай чагыннан ук башланып китә. Ул бит бөек ватан сугышы елларында үгез җигеп колхозда эшли. 1947 елда туган авылы Сарыбектулда җәмгыятьтәге гаделсезлекләргә каршы оештырылган яшерен оешмада катнашып, җитәкчеләрен тәнкыйтьләгән листовкалар тарата. Оешма фаш ителгәч, эш Мәскәүгә барып җитә. Шыгыр районы җитәкчеләрен эшеннән алалар. Укытучыларны һәм авыл советларында бер кешене дә калдырмыйча куалар. Үсмерләрнең үзләрен кулга алалар, ләкин эшне зурга җибәрмиләр. Барысын да азат итәләр. Менә нинди шәхес булып формалаша Шәйх Зәбиров. Соңыннан ул Казан университетын тәмамлый, журналистика өлкәсенә кереп китә. Мәдәни җомга газетасын оештыруда актив катнаша. Һәм шундый еллар дәвамында җаваплы секретарь булып эшли. Бөтен коллективны үз тирәсенә туплап, мәдәни җомга гаиләсенең атасы булып яши. Менә шундый туры сүзле, гадел, талантлы журналистлар тупланган мәдәни җомга коллективына. Хөрмәтле тамашачылар, бәйрәмебездә тагын бер олы кунак бар. Кунак дип әйтү бәлки дөрес тә түгелдер. Миңа калса, ул әлеге бәйрәмнең җитәкчеләре, хуҗасы дисәк тә була. Нәкъ шулай, Илфат. 1995-2015 елларда мәдәни җомгада эшләгән күренекле шагыйрь, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның халык шагыйре Газинур Мурат. Газинур абый, рәхмәт итегез, бәйрәмегез сәхнәсенә. Hayırlı kişiler olsun, muhterem milletvekiler. Beyramımız mübarek olsun. Mine yanlarına Şeyh abine yad ettik. Şundan da Şeyh abi bu bizden başbakan Sinir Masurov'un onkuluydu. Olar şundan da Medeni Cumhuriyet degen ziyalı Osman'ı haberge koyuşlar doğrudan doğru. Ama İngiliz taşı çalıştılar. Yine Şeyh abi turunda baytak ettiler. Siz bile tağınlarını aytam, o tağın nindi kişi geldi. Şeyh abi barımızda bile tağın Tatar Müslüman kalimdarın Tatar kaleminde en birinci olup gamelge koygan matbaaşı Noşir. Allah'a şükür, o bizden halkın güvetmişliği en yaratkan basmalarından birisi olup gitti. Bu şükür bu günde de neşir ettiler. Şeyh abinin bu iyilikli işin, onun halal şefeti
Фәния апа Күжәхмәт дәвам итә бүгенге көндә. Аннары ул бик кызык кеше иде. Ул Совет милициясе көнендә дөньяга килгән, ягъни унынчы ноябрьдә. Һәм көтмәгәндә 2009 елның 26 апрелендә, ягъни Тукай туган көнне дөньядан китеп барды, багыйда калышты. Мин заманда Шәйх абыйны хөрмәт иткән кебек яратып, димәсәң инде, бер шигырь язган идем. Сезнең диккәткә шуны тәкъдим итәсем килә. Әлбәттә, ул исән чагында язылган Шәйх абыйга, әмма ул бүгенге көндә инде мәңгелек йортында. Шуңа күрә әйткән сүзебез аның рухына дуа булып басына. Язмышның үксіз йортында ул да күшкән, туңган, әүзе илкенгә жылы өләше өчен туган. Язмышның кара атына йөргән ул да атланып, 15 яшьтә ат казанган, Бунтар дигән ат алып. Ул көндәрнең шым зәхмәте әле дә җанда, канда, илең белән ашыкканда, фетнәче булды кара. Матбугат дип, ил белән ашыкканда, фетнәче булмый кара син, фанатик булмый кара. Сүнмәсен, сүрелмәсен дип, матбугат атлы uşak, гомерләрен чырак итеп, телгән ул, кышак-кышак. Матбуганың шәйхе ул, шәйх буе кайбендә, бу дөньядан гел яхшылык көтеп яши әле. Халка күңелле бала ул, бала күңелле агай, бу дөньяның үзен дә бер сабый дип білә бай. Татарстанның Ғабдулла Тукай премиясын лауреаты танылған шағир Вазир абайға рәхмәт айтамын. Газетаның авторлары турында сөйләшә башласак, үзе бер тема булыр иде. Иң абруйлы галимнәр, иң популяр артистлар, язучылар, шагыйрьләр, драматурглар, хәтта физиклар, химиклар, тагын әллә кемнәр. Музыкантлар дияргә онытмыйм. Легендар баянчы Рейс Юлиннан башлап, барысы да мәдәни җомганың якын дуслары булалар. Дөрес әйтәсең, Илфар. Газета музыкантлар даирәсендә үзенә җыеп тора. Моң алиһәсе Фәридә Кудашеваны Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә тәкъдим итү нәкъ менә шушында әлеге редакциядә туа. 2 көннең берендә биргә бөек җырчыбыз Илһам Шакиров үзе килеп керә. Буш килми газетага яңа идеялар, яңа рубрикалар, яңа материаллар тәкъдим итә. Кайнап тора мәдәни җомга. Шушы редакция кысаларында Нияз Акмал һәм Кирам Сатиев татар баянчылары исемле китап язалар. Моңа кадәр бит әле Кирам Сатиевны Илһам Шакировка Әлфия Заловага уйнаучы, баянчы, виртуоз музыкант, композитор буларак кына белә. Ә менә мәдәни җомга белән аралаша торгач, аның язучылык сәләте дә ачылып китә. Бирсә бирә бит ул Ходай талантны. Менә бер заман аның шаят хикәяләре, төп-төрмәле, көлмичә генә укып булмый торган афоризмнары сан сайын басылып чыга башлый. Илфар, әйдә шул афоризмнарны укып күрсәт әле. Көлмичә генә тыңлап булыр микән? Тырышырбыз. Җем-җем җөмләләр, ягъни музыкант Кирам Сатиев җөмләләре. Тыңлагыз. Хәерчеләр дус була алмый. Sütni sıyır bire, ordenini председательға тағалар. Закон бұзлар үшін yazılar. Bulmagan zakonны bozып bulmay. Onu ya buzalар, ya urap buzalar. Biz tizlenip тұрғанға ғына алар бейіп көріне. Ұлығайған сайын жел күшлерек бола, һәм ол гел қаршыға исә. Каршы алыгыз, күренекле музыкант һәм язучы, берничә китап авторы. Гармоннар патшасы, легендар Кирам Сатиев.
Зур рәхмәт. Татарстанның халық артисты, виртуоз музыкантчы, любой инструментта ойнайтырган легендар Кировый Садир. Гармоннар тартасы. Баяннары да соң баяннары, мең яшәгез. Мәдәни җомга шагыйрьләр, язучылар газетасы булып дөньяга ярала. Каләм ияләре шушы газетада эшләүне үзләренә бер мәртәбә дип саныйлар. Бирегә Татарстан радиосыннан фантастик әсәрләре белән укучы күңелен яулаган Заһид Мәхмүди дә килеп кушыла. Монда башка бик күп язучыларның рухлары саклана. Рафис Гыйззәтуллин, Газинур Мурат, Нияз Акмал. Нияз Акмал инде әйткән иде, газета оештырганда башлап йөрүчеләрнең берсе була. Һәм ул соңгы сулышына кадәр фидакарларча, хәтта фанатикларча хезмәт итә. Аның эш бүлмәсе әдәбият сәнгать кешеләрен үзенә туплап торучы бер штабка әверелә. Әйе, Нияз абыйның газетада басылган мәкаләләре, әңгәмәләре, иҗат портретлары хәтердә әле. Ул елларда һәр санның алгы бите Нияз Акмалның шигырьләре белән чыга иде. Бигрәк тә 13-нче юмор битендә чыккан язмалары аеруча укучыларыбыз яраткандыр. Әйе, бер вакыт бит ул мәкалән фото эзләү дигән шаян рубрикада алып бара башлады. Халык көтеп ала иде ул шигырьләрне. Беләсезме, әгәр дә рөхсәт итсәгез, мин хәзер аның бер кызык кына шигырен укып китәр идем. Акыллы атын мактар, жүрәр, хатынын мактар. Жүләр түгел, ник әле мактыйм ди мин хатынны. Кая барсам мактап йөрим алмачуар атымны. Мактандым да, мактадым да, атымны һәр кемгә дә. Мондый атның буласы юк әлегә бер кемдә дә. Хатынны да мактар идем. Аның мактар җире юк. Аннан зәһәр тискәре юк, аннан бигрәк кире юк. Җае чыкканда хатынны искә алдым, гел хурлап. Кемдер төнлә абзарымнан атымна киткән бурлап. Эх, егетләр, ялгыштым мин, ник мактадым атымны, мактыйсы калган икән бит, атны түгел, хатынны. Язылның шигырьләре аларның искиткеч, ләкин өлкәннәр әйткән бит, оста барда телеңне дигән. Нияз Акмал шигырьләрен укуны Татарстанның халык артисты, режиссер һәм актер Раил Садри дәвам иттерә. Каршы алыгыз. Хәерле кешеләр, күптән инде үксеп елаган юк. Күптән инде шашып килгән юк. Нәрсә булды, дуслар, нәрсә булды, миңа белгән юк. Күптән инде җылы яңгырларга кочакларны җәеп кергән юк. Күптән инде йолдыз санаган юк. Күптән инде айны күргән юк. Күптән инде язгы күкрәүләрдә җиргә ятып ушак яккан юк. Күптән инде күптән югалткан юк. Күптән инде күптән тапкан юк. Бураннарда күптән адашкан юк. Давылларга күптән тарган юк. Күптән инде күптән саргайган юк. Күптән инде яфрак ярган юк. Күптән инде янып ашыккан юк. Мүгенеп сынга калган юк. Бер сакланып тыңлар, дөрестлек юк. Бер ышанып тыңлар, ялган юк. Нәрсә булды, дуслар?
Нәрсе булды безгә, белгән юк. Күптән инде, күптән яшәгән юк. Күптән инде, күптән үлгән юк. Күптән инде күзләреңне тутырып караган юк дөнья йөзенә. Сүз тидермим диеп яши торгач, күз тидердем бугай үземә. Коткарыгыз мине, коткарыгыз, тик бер генә кемгә булса да. Сез аңларга тиеш, дуслар, минем хәлне. Сезнең дә бит хәлләр шул шама. Мин Язабы белән соңгы очрашуда ул безгә әйткән иде шундый сүз, мин аны спектакльгә дә киттем, ул бик тирән мәгънәгә ия, шундый васыят сыман яңгырый. Монда әйтеп китмичә ул дуга булып барсын. Ул әйтте, менә хәзер инде китсәң дә ярый бу дөньядан. Мин Тукайны ачып калдырдым. Без инде монда әйттек, Тукайны Тукай ачылып беткән инде. Юк, менә бу фразасын мин ачтым шундый, белмим менә. Ул шулай. Әйдә халыкка хезмәткә, хезмәт эшендә хезмәткә. Мин үзем сорау биргән бар, апа, ничек хезмәт эшендә изеп була? Хезмәт итү түгел ул. Садриев, хезмәтеңне яратсаң, хезмәтеңә таләп барсаң, үзеңнең хезмәтеңнән ян тапсаң, синең хезмәтеңнән кешеләргә файда булса, син суда балык изгән шикелле буласың хезмәтеңдә. Ниязабы әйтә алганнар безне. Гарәптән шрифтыннан латинга күчкәндә, латиннан кириллицага күчкәндә тоташтырганнар бергә хезмәткә дип. Халыкка хезмәт итү ул кыйлар казу юллар ул бик хисап ул әҗри бараның ул акчага хезмәт кылу түгел, шуңа күрә аның әҗре. Әйдә халыкка хезмәткә, хезмәт эшендә 100 Мәккә, халыкка хезмәт итү 100 тапкыр Мәккәгә хаҗ кылуга тиң. Мин күндә кайттым Башкортстаннан, Кәчтү районында, Бурай районында менә күрдем. Күрдем дә туып үскән философларны, безнең легендар Әңгәм Атнабаев. Әңгәм абыйның шигыре. Булды инде бу дөньяның ак чагы, кара чагы. Ду кидереп алган чагы, тәгәрәп барган чагы. Булды инде таш күтәрмәс кайгылар иңгә төште. Су сорадык, ут бирделәр, ялкыннан йөрәк пеште. Булды инде гаепләрнең хактан күп нахаклары, дошманнарның каршыбызда биеп йөргән чаклары. Булды инде рәнҗүләрдән күңелләр шатнап туңды. Якут кызларына ятып елаган чаклар булды. Тик булмады эзләгән чак юлларның җиңелләрен. Тезләнсәк тә егылмадык, сыгылдык, бөгелмәдек. Тагын булыр бу дөньяның ак чагы, кара чагы. Бер иркәләп алыр өчен 1000 тапкыр камчылавы. Гомер буе калсак иде, тормышта көчле булып, хәтта маңгайга язылган язмыштан өстен булып. Кичә искә алынды Татарстанның халык шагыйре көн сайын иртән миңа хәерле итеп җибәрә иде Разил Исмәгыйль улы Вәлиевне. Аңарга да дуга булып барсыннар бу шигырь. Разил Вәлиевнең Йылы-йылы сугыша җирдә акыл һаман җавап эзләгән. Я дөньяны үзгәртәм мин бүген, я булмаса үзем үзгәрәм. Шанмыйлар, җилне зәңгәр дисәм, тормышыбыз
Sabantuy diysem, her nersege benim üz adamam. Akka, para diyen presem. Keşkelerge üz ismimni birem. Min dua mümkünge minlem. Ölüm bilen yakalaşkanda da aklı para deyip silemem. Dostlar yurtta şın dostluknu maktım. Jirde yaşamları min rahat. Adaşıp mı payşak kilip çığa bizning yüreklere muhabbet. Bula endi payşak bunlu sunlu butim. Bula endi şulay bullalı. Kişilerden bir yakşılık izleyim. Min hıyalı buğay, hıyalı. Haksızlıkını görsem, yarsın, şaşam. Madurlukunu görsem, tizlenem. Ya dünyanı üzgertem bugün, ya bulmasa üzüm üzgerem. Bilindeki gider geldiğiniz kadar. Varınız kadar şu 60'lar için, biz duruşlarda Medeni Cumhur'un bulduğu için rahmet etesi gider. Rahmetini zalda oturuşu Tatar'ın büyük kulu. Yaklaşınız Rinat Maksumu hadisi sözleriyle. Yazdırırız bu dik maturetlerine rahmet. Çünkü bir rahmet min belenen kıtkara. Şiiri formada etken rahmet indi milyon belenen kıtkaradır. Rinat abi bu sizge, sizin sözlerine bilizden. Bir yaşımız bu dünyada bir dua ütüp barış. Artımızdan zatıp kala min rahmet de min karıgış. Artka bırılıp karasam nindi galevi rahat. Kışkırgan kargıştan kıymet. Bışılda etken rahmet. Rahmet, rahmet, rahmet. Dağıstan'ın xalq artisti, legender Reyla Sadiyev. Reyla Bey, şık geriye kaldı. Xalq sizni sog'indi Reyla. Rahmat siz. Tirim legenda. Hozir sahnaga sur kishilar chiqishadi. İlfak abi, Madaniy Jumg'ani bizda qutlayvali deydi. Maydamsiz bitbik zo'r bunun için. Başta Salavat Köpüren, ondan sonra Yalqın, İdil jurnallar bu kızlar degenim. Yok İlfak abi, biz üskeştin okuyashamiz. Lakin aldan ara qutlab qo'yamiz dediler. Sahnada xalq muhabbati laureatlari Rustam Husaynov hem Kamil Baq yursin bizning uramlarda. Güzel yaşlarımızdan kaynar alkışlarla karşı alıyoruz. Yüzümde sen gördüm, yüzümde dostum.
Rüstem Sayın hem Kamilova. Efendim yiğitler, uçaklarınız gürül yapmasın, uzun konsertörler, sıklanırmayız. Nasip olsun. Dostlar, bu günlerde Medeni Cumhur Redaksiyasına bik köp hatlar kile. Kilegine tugul, toşkın bulup ağlayınız. Olar Respublikamızın türlü töbeklerinden, şehir rayonlarından, planetanın türlü yaklarından. Tataristan Teleradyo Kompaniyası, Yanı Gasır Teleradyo Kompaniyası, gazet, jurnal redaksiyaları, sənət uyuşmaları, ayırım kişiler, Başkırtistan'dan şagire Feniye Habidullina Vladikoza. Yırak oralarını yokanaytıp, көңілләрне beylep, bizni Tatar ruhunda, Tatar mühitinde yaşadısız. Rəhmət sizge. Hatlar көп, iştelikleri de türlü. Lakin onların barısında bir tüp fikir birleştire. Birge bulayık, birden bulayık. Sahnede yaratkan jerçimiz, Tataristan'ın at kazanan artisti Artur İslamov. Savunlardan
Рәхмәт бәйрәмебезне шулай ямьләгәнең өчен. Хәзер сәхнәгә янәдән бәйрәмебезнең инҗе бөртекләре, оста балаларыбызны чакырабыз. Казан бию ансамблінің хореография студиясы Әфәрин Шулпан төркеме, жетекшісі Татарстанның халық артисті Шулпан Закирова. Педагог-хореограф Оксана Муравьева. Зәңгәр шәл. Әфәрин яшьләребез, әфәрин шундый матур биюләрегез өчен, бәйрәмебезне ямьләгәнегез өчен. Кичәбезнең иң җитди урынына җитте, кадерле дуслар. Мәдәни җомганың дин вә мәгъишәт сәхифәсе. Газетаның иң тәүге сәне Татарстанның ул вакыттагы мөфтие Габдулла хәзрәт Галиуллинның хәйр фатихасы белән басылып чыга. Шушы 30 ел эчендә әлеге сәхифәдә мөфтиләр Госман хәзрәт Исхакый, Тәлгат хәзрәт Таҗетдин, Раул хәзрәт Гайнетдин, Камил хәзрәт Самигуллин кебек дистәләгән дин әһелләребез үзләренең әңгәмәләре, вәгазьләре, дини тормышыбызны яктыртучы язмалары белән катнаша. Шуңа күрә дә мәдәни җомганы халык иманлы газета дип йөртә. Традиция бүген дә дәвам итә. Сәхнәгә
Qadrli do'stlar, islom dinini qabul etуге 1000 yil ismidagi Qozon yuqori madrasa yetakchisi İlyas Hazrat Jihanshinni ham Nafis Hazratni chaqiramiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين hurmatli millatdoshlarim, muhtaram din qardoshlarım, shu majlisni hurmatlab kelgan, madaniy jumg'ani yoritib kelgan qardoshlarım, sizlarni har qaysilaringizga Allohning ulug' salami bilan salomlayman dilam. Shu ulug' salomlarga istab Tatariston Cumhuriyeti Müslümanları Diniye Nazaratining raisi Mufti Kamil Hazrat Samiullinning da salamlarini yetkazdik. Shu vaqtda o'zimizning madrasa muallimlari, shogirdlarining da salamlarini amanat etib olib keldik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohning rahmati bo'lsin shu shunday shoraga chaqirgan uchun. Albatta meni o'ylantira turgan, hislana turgan, ko'ngillarga kira turgan mezgillarni ko'rgach, bu jaridaning, gazetaning dunyoga kelgan vaqtida hali menga 30 yosh bo'lgan ekan. Uning birinchi nomerini ko'rgach, biz anda birinchi topqir diniy shamoil kibik alhamdulillah degan muhrni ko'rgach, bu gazetaning kelajagi bor degan umid bilan qoldik. Chunki ana bugungi kelajagin endi dalillaganini ko'rib turamiz. Uning ishdaligine kelgan vaqtimizda da andagi rubriklarni, bosmalarni qaraganda da dinga muhabbat bilan olib borganim. Endi bularga xalq bo'lgan shu redaksiyaning yetakchilari bo'lsin, bugungi kunda olib bora turgan qardoshimiz Labib Liron albatta bularga zo'r ig'tibor edi. Alloh taolaning rahmati meni bugun tabriklovlarga kelganda da ijro bilan bo'lsin, shi'riy yo'llar bilan bo'lsin, yuragimizdan chiqqan hislarimizni yetkira oldi ekan. Bu jaridaning ya'ni davomi inshaalloh bo'lacak. Uning 40 yillig'ida, 50 yillig'ida inshaalloh birga ko'rishib uchrashishga nasib aylasin. Endi bunda ko'pchiliklarga deymadilar, shuning uchun bizning tabriklov so'zlarini aytib duo qilasimiz bor. Bismillahirrahmanirrahim. Tatariston Respublikasi Müslümanların Diniye Nazarati rahmat xati. Madaniy Jumg'a gazetasi redaksiyasine, hurmatli redaksiya kollektivi, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Madaniy Jumg'a gazetasining 30 yillik o'ng'ayidan sizga jamiyatda islom dinining haq qiymatlarini taratuv, millatlarimiz ham o'sib keluvchi bugungi diniy bilim ham tarbiya beru ishida Tatariston Respublikasi Müslümanlarining diniy nazoratini ma'lumotli yordam ko'rsatganingiz uchun ulug' rahmatimni yetkazim. Qo'ygan tirishliklaringiz uchun Alloh taolo ajr savoblarini bersin. Salomatlik ham yangi ijodiy qozonishlar nasib eylesin. Tatariston muftiyi Kamil Hazrat Samiullin. Allah razı rahmet bekliyoruz. Endi ruxsat eting shulay yo'q bir buyruqni o'qib ketarga bo'laklov turganda diniy ham milliy qiymatlarni saqlovda tatar dini ma'arif sistemasini ustida zo'r ulush kiritgani uchun buyuram. O'zbekleşken dini uyushma Tatariston Respublikasi Müslümanları Diniye Nazaratining birdamlik medali bilan bizning Biraz jurnalining ham Madaniy Jumg'a gazetasining bosh muharriri Labib Lironni bo'laklarga Mufti Kamil Hazrat Samiullin. Labib o'qigan ishlamasidan bo'yda divarda o'rincha bo'ldi. Şulay yok, bu senin medrese isminden çünkü Labib Liron
Hacı Hazretleri ol indi bugünkü sükunda bizning madrasada bilimde alar. Şunun için madrasada bu şagirdlarga darslar beradi. Allohning rahmati bo'lsin. Bunda ishtalikda yozilgan qorasi. Şeriflerimiz hazırlanan madrasaning shagirdi Qur'on o'qib duo qilsak, endi yuristdan bo'ldilar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Rasulih Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ya Rabbim Allah, şu kanları bizimle haslap bağışladı. Şu bizde bulunan hata kimçiklerini affı eylesin. Şu kanlara ecir sevaplarını bütün alemde rahmet sünciberle Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'le anın ahli beyti sahaba kiramdan her başından noktaları için kuşat kılsan edim. Ya Rabbim Allah, bizimle rizalında şu yerlerimizde gelgen vakitlerimizde nindi hayırlı dileklerimiz bulgan bu şu dileklerimizin Allah Teala bizim kuruşu, bizim bilişi kapılardan kılsan edi. Şimdi bugün şu meclislerimizde uluq şahslarımızdan bulgan İlham Şakirovlarını, hem şuluk bağıtta Şeyh Abizabirovlarını, Razil Valiyevlarını, hem başka şuşundi şahslarımızın iskavan vaktimizde Allah'ın rahmeti, Allah'ın da ruhları şad olsun idi. Bendeşlik bilen bulgan hata kim şuna koydu, orunların cennetlerde kılsan idi. Allah bizlerden razı olup biz Allah'tan razı bulsak idi. Ya Rabbim Allah şu yerde okuyan beraberine Allah Teala dünya bilen barman soğuşlardan imin kılsan idi. Açlıklardan imin kılsan idi. Bala kaygılarından imin kılsan idi. Şeytan şerlerden, buzuklardan, girekmegen şiirlerden imin kılsan idi. Ya Rabbim Allah şu iller arasında bargan nizakların da bitirige sebepçilerden bulsan idi. Ya Rabbim Allah kalgan kubirlerimizde adaşmışan, sataşmışan bizinin yolunda varıp, indi bile şu medeni cumba ceridesinde kile şehir tağında güçlü bulup, milletimizge, dinimizge fayda getirediğen bulup, yaşlarımızda terbiye getirediğen bulup, hem de kileşekte de Allah'ın karşında barganda ahırgı sözlerimiz La ilahe illallah Muhammeden Resulullah kelimesini edip, vakta kılgan cennetlerinde de birge şıraşırgan nasip müesser kılsan edi. Rabbena la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana ve hab lana min ladunka rahmah innakel vehhab. Rabbena atina fid dunya hasanatan ve fil ahireti hasanatan ve qina azaban nar bi rahmetika Allahu ekber. Allah Teala kabullerden kılsın. Rahmet sizge kelip hürmetler okuganınız için. Кичә безне дәвам иттерәбез. Хәзер чыгаша коллективны безне менә шушы урынга, шушы минутларга кадәр көттереп тордык. Rivayet etme Türk'üme. Bütün Tatar Türkiye dünyasında danlıklı icad kaliteli. Alkışlarla karşı alacağım.
tarixin, ma'rifin ham ruhiy dunyosini yoqtirtgan 24 bitlik Tatar jonli basma. Her bir basma, gazetami, jurnalmi, o'zining avtorlaridan ham o'quvchilaridan boshqa yashay olmaydi. Әмма көннән-көн тизлеген арттырган бу тормышта туктау түгел, беразгына да кирмәенгә ярамый. Киресенчә, заманадан алда бару таләп ителә. Телевидение, радио һәм бигрәк тә интернет заманасында мәдәни җомга үз укучысына төпле фикер, матур сәнгать әсәрләре һәм бүгенге көндә халкын борчыган сорауларга җавап эзли. Үз кыйбласына тугры калып, 30 елдан артык татар дөньясына маяк булып хезмәт итә. Басманың дөньяга чыккан һәр саны тарихка, мираска әверелә бара. Андагы һәр язма истәлек, хатирә, шигырь, хикәя кайта-кайта укыла. Рәсем сүрәтләрдән исә илһам, рухи күтәренкелек, көч, дәрт алырлык. Чөнки укучыга юлланган сүзләр гади хәрефләр тезмәсенә түгел. Ә йөрәкләрне яндырган уй фикерне, күңел җылысына төреп, ата-бабайлар тәҗрибәсенә таянып, рухи үсешкә юнәлтеп бирәләр. Татар барда, мәдәни җомга яшә, иншаллах. Хөрмәтле тамашачылар, кичәбезнең шушы урынында сездән аерым бер игътибар, аерым бер җылылык сорала. Чөнки хәзер без сәхнәгә мәдәни җомганың бүгенге коллективын чакырабыз. Рәхмәтегез күрде. Һәр җомга саен безнең күңелләргә нур салучылар. Алар күп түгел, ләкин кечкенә дә төшкенә. Һәр берсе энҗе мәрҗәләре, тик кабатланмас шәхесләр, үз эшләренең чын осталары. Газетаның баш мөхәррире Ләтиф Лерон, аның янында. Хәзер безнең сәхнәбезгә менәләрен алар, алкышлап алыгызларны. Рәшид Минхаш, Миләүшә Галиуллина, Лилия Гаделшина, Фидания Леронова, Алсу Зәйдуллина, Эльза Газизова, Светлана Щеглова. Милләттәшләр, кардәшләр, барыгызга да бик зур рәхмәт. Менә шушы кичкенә дә төшкенә дигән кебек, менә шушы аз санлы коллектив белән без, Аллага шөкер, монда берлеше, әле берлешәнең безнең мирас журналын чыгара, нәкъ шушы санда 2 басманы чыгарып киләбез. Бу сезнең укучыларыбызның, абунәчеләребезнең ярдәме белән дип әйтик инде. Абунәчеләр булмаса, газетаның кирәге дә юк, укучысы булмаса кирәге юк. Шуңа күрә язучысы булмаса да, журналистлары булмаса да, газетаның бөтенләй кирәге юк шикелле. Шулай бит. Шуңа күрә без инде булдырган кадәр тырышабыз, милләтебез өчен, халкыбыз өчен дип, сезнең кулыгызга барып ирешкән һәр сан өчен күпме дәрәҗәдә инде без үзебезнең хезмәтебезне, көчебезне сарыф итәбез. Аллаһы разый булсын. Инде мин монда килгән һәммә кешегә бик зур рәхмәт. Мин инде шәхсән барыгызны барлап утырдым. Һәм менә рәхмәтләрем чиксез. Чөнки сезнең инде менә монда кемне генә алсам да барбер сез безгә ярдәм иткән кешеләр. Газетаны укып, газетаны алдырып та, мин инде бу урында менә инде шушы газетаның баш өлешендә торган Ринат абый Хариска да, шушы эшне дәвам иткән Зиннур Мөҗип улы Мансуровка да, аннан эстафетаны алган Вахид Шейх улы Имамовка да, алар заманындагы һәрбер коллективка, һәрбер хезмәткәргә чиксез рәхмәтләрне әйтәм. Әле безнең бу бәйрәм дәвам итә. Ул инде июльдә башланган иде, беренче сан чыккан вакытларда 30 ел туган көндәрдә. Без әле ветераннарыбызны бездә эшләгән дип әйтәм инде, үз тутырып әйтәм, шуларның барчасын әле без 30 көнне Алла берсе бер табын тирәсенә җыеп, аларга үзебезнең рәхмәтләребезне җиткерергә исәбебез бар. Аллаһ насыйп итсә, без моны эшлибез. Шушы әйберләрне дә мин инде сүзне, озын сүзне кыскартып тотып инде, мен әйткәнемчә, рәхмәттән башка сүзем юк. Мин монда бергә
vakit şeyh ola imamını şakırıyor. Vakit zinhar kiler bilmeyen. Sen bir kut iş koydun bu. Münakaza. Çok kişilerin yok. Benim gelmedi, senin gelmedi. Üstelik Ali'nin var parlamentanın başında kıydı hazır ol. Tataristan kitap neşriyatı redaktörü buldu. Biz işimiz senin bilen Tataristan'ı Reseyni büyük koykadık. Bu zor ise vakitlarında da şu basmavaz isen bulsun, başka basmaları isen bulsun, qaranlıkları da bizden mirasta salavat köprüleri içinde deyip biz yolga üzeriz rol geçirip vakit şeyh ola bir maşinada min, bizim bir maşinada aytek üçüncü maşinadan da Rüstem bir maşinadan röyti biz dünyana koykadık. Vakit şeyh bir iki sülteyt var şu bizden kaderli kuşlarımızda Zorga şanında bizning millatimizga, edebiyatga, Tatar xalqına to'g'ri xalq jilgan Bruk Xitoy taqdirlaridan o'ylab shunday qilsangiz edi. Rahmat sizga. Benim bunda tağın zorlab aytasam bilen yetakchilik. Bizning baribir yetakchisiz bir ishda bo'lib men gibi bizim bunda zo'r yetakchilarimiz o'tiradi. Ular bizning turgan yetakchilarimiz ham albatta bunda kelmaganlar da, bizni qutlaganlar da, bizga Fatiha bergan yetakchilar da bor. Ularning barisi da bizning madaniy jumg'anida o'qiylar. Men shan kundan shanoydan bizning mirosida başından baxırına haddi o'qigan yetakchilarimiz bor. Biz ularga bek rahmatli. Bunda o'tirgan kelganlarni da so'zimizni tinglab, bizning redaksiya deganlarni hürmet etip debeytiginde sizni hürmet edip gelgenler için barınızga da rahmet. Biz indi tamamlav aldığında hem Rıf Kadet debeytiginde biz tuğan tel jırı bilen tamamlayız kişilerisini. Dünya
işimiz tamam. Кичәмезнең сценарий авторы Нәсим Гапнал, режиссеры Илфат Хафизов. Һәм алып барыштагы Татарстан телерадио компаниясе журналисты, радио һәм телевизион тапшыруларын алып барышы Гөлназ Ибраһимова. Рәхмәт сиңа, Мәдәни җомга. Бүгенге көнең матур, киләчәгең якты булсын. Сау булыгыз, дуслар. Гәзитнең 35 еллык юбилеенда да шулай исән-сау күрешергә насыйп булсын.